Хәерле көн укучылар! Аналогча һәм цифрча тавыш дигән теманың практик өлешенә күчәбез. Нинди техник системаларда тавыш аналог формада тапшырыла? Җавап. Телефон һәм радионы кертә алабыз. Телефоннан сөйләшкәндә микрофон мембранасының тавыш тирбәнешләре үзгәрүчән электр сигналына әверелә. Ул электр үткәргечләре буенча тапшырыла. Кабул итүче телефонда әлеге сигналлар тавышка әверелә. Икенче бирем. Ни өчен компьютерда тавышны күрсәтү формасын дискрет һәм цифрча дип әйтеп була? Җавап. Сезгә мәгълүматны компьютер хәтерендә саклау тип принцибы дискретлек принцибы инде таныш. Компьютер хәтерендәге барлык мәгълүматлар битлар чылбыры, ягъни нуллар һәм берәмлекләр эзекле рәвешендә саклана. Заманча компьютерлар тавыш белән эшли беләләр. Димәк, тавышта компьютер хәтерендә дискрет формада, ягъни цифрлар рәвешендә саклана. Өченче бирем. Нәрсә ул аналог цифрча үзгәртү һәм цифр аналогча үзгәртү? Димәк, аналог формадан цифрча дискрет формага үзгәртү, ул цифрча үзгәртү. Цифрча формадан аналог формага үзгәртү, ул цифр аналогча үзгәртү. Шуның белән укучылар, дәресебез тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.